Ул миңа да котылу һәм тынычлык бирде. Мин үзем турында сөйләргә менә нинди мәдхиядән башлыйсым килә. Сүтә хәтер йомгагымны, ышанычка ялгап уйларымны, күз алдыймын гомер юлларымны һәм барлыймын үткән елларымны. Гомер юлы бик тиз үтсә дә, байтак икән абынган җирләрдә, күп бозылган, куелган эзләр дә, күп кыланган бик яман эшләр дә. Әйе, милләттәшләрем, минем гомер йомгагым бәлки үзе озагына да якынлашадыр. Миңа 74 яшь. Мин Дүртөйле районы Иске Сүлтәнбәк авылында туганмын. Минем исемем Гөлзифа. Ишле гаиләдә. Әти-әнием укымышлы булмасалар да, шулай да ата-бабалардан калган горыф-гадәтләрне үтәргә тырышалар иде. Коръәнен дә укыталар, корбанын да чалалар иде. Без дә бик тырышып аларның укыганнарын, сөйләгәннәрен тыңлап утыра идек. Шунысы истә калган. Сират күпере кылдан нечкә, кылычтан үткен дигәннәре. Шул күпердән бәрәнгә тотынып чыгасың дигәннәре. Кыскасы, 1965 елны мин төзүчеләр мәктәбен бетереп, Нефтекамский каласына эшкә килдем. 66 елны мин зур тормышка аяк бастым. Иптәшем бик яхшы тыйнак кеше булды. Без татарлар булгачтан горыф-гадәтләрне, ата-бабадан калган горыф-гадәтләрне үтәргә тырыша идек. Безнең 3 балабыз булды. Өчесе дә ир бала. Үстеләр, армияда да хезмәт итеп кайттылар. Менә тормышыбыз яхшы гына барганда, олы улыбыз армиядан кайткачтан күп тә булмады, нервы чире белән чирләде. Менә безнең йокысыз төннәр, кайгы, хәсрәт басты алга. Ни өчен, ник булай, нигә безгә дигән сорау килеп басты. Бу кайгы хәсрәтнең нигә килгәнен мин бик соңлап кына аңладым. Аллаһының мине яратканын һәм мине үзенә якынлаштырганын. Бер көнне күршем, минем хәлне күрептер, син безгә кер әле, сөйләшеп утырырбыз дип чакырды. Мин аларга кердем. Ул миңәргә үзенең тормышын, Гайса Мәсих турында сөйләде. Мин аларга Гайса Мәсих турында күбрәк белер өчен тагын кирдем. Китапларда сорап алдым. Ул миңарга Инҗил китабын бирде. Бик күп уйланып, эзләнеп йөри торгач, мин үземнең 2 юл чатында басып торгандай күз алдына китердем. Кеше улым ялга кайткан арада, әни, әйдә, минем белән рәттән бас, янәшә бас, инде сиңәргә намаз укырга вакыт дип әйтә иде. Мин әлегә үземнең әзер түгеллегемне аңа аңлатырга тырыша идем. Чөнки мин Гайса Мәсихка иман итә башладым. Аның чын ихлас күңелемнән аның минем йөрәк түремә кереп утыруын һәм аның мине җитәкләп баруын үтендем. Мин Гайса Мәсихне кабул итүемә тормыш иптәшем дә, туганнарым да кабул итмәделәр. Мин ныклап Алла сүзен белер өчен татарлар җыелышына йөри башладым. Шулай итеп мин Гайса Мәсихнеке булып киттем. Һәм мин чын күңелемнән аңарга ышанам. Инҗил китабының чын Ходай сүзе икәнен аңладым. Сират күпере, ул Гайсага иман итү.
Минем күпердән үтмичә бер кем дә күк патшалыгына керә алмый дигән Гайса. Гайса Мәсихнең безнең гөнаһларыбыз өчен үлемгә тапшырылуын һәм аның 3 көннән соң терелүе, күккә ашуы безнең күңелләребездә бу хәбәргә ышану безнең күңелләребезгә чын иман тудыра. Инде минем тормышым да, күңелем дә тынычланды. Йөрәгемдә ниндидер шатлык, яктылык барлыкка килде. Минем үзгәрешемне күреп, тормыш иптәшем дә: "Синең бүген татарлар җыелышына барасың бар, онытмадыңмы?" дип мине искәртә. 2017 елны мин Суасындырулы юласында үтәдем, Аллага шөкер. Кадерле милләттәшләрем, сезне дә коткаручы Гайсәгә иман китерүегезне сорыйм. Ул бөтен халыклар, милләтләр өчен җибәрелгән изге бөек зат. Аның кулында мәңгелек тормыш ачкычы. Безнең башка коткаручыбыз юк. Аның изге, саф каны гына безнең гөнаһларыбызны юа. Үзебезнең эшләребез белән без котыла алмыйбыз. Котылу юлы тик бер Гайса генә. Амин. Алла